Татарстан хөкүмәте рәисе урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев мәдрәсә янында төзелүче балалар бакчасының төзелеш мәйданчыгында булып, эш барышы белән танышты. Хәл ителмәгән мәсьәләләр хакында сорашты. Бу 3 катлы бинада 60 сабый тәрбияләнәчәк. Музыка, гимнастика заллары да булачак. Без аны бу елны иншалла бетерәбез, иншалла. И 60 бала, монда балалар иншалла халяль питание белән бөтен нәрсәсе була иншалла. Алхамдулилlah шөкер. Сергей Иванович монда тоже булды. Непосредственно килде, карады. Бакча территориясендә булачак спорт һәм уен мәйданчыклары урыннарын караганнан соң кунаклар мәдрәсәгә керде. Ни кызганыч, бу көннәрдә карантин булу сәбәпле парталар артында шәкертләр юк иде. Шулай да Казан кунагы мәдрәсә мөгаллимнәр белән очрашты. Алар белән аралашып, балаларның уку, яшәү шартлары белән танышты. Дөньяви белем бирү, компьютер кабинетларын карады. Компьютерлар бирелгән, но, к сожалению, устарели. Если мы когда уса Татарстанга килә калсак, бір лишний раз булса, может бы не отказать. Алар устарели. Устарели. Алар уже с 89 году биргәннәр. Ульяновск өлкәсе мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин уку йортында белем бирүнең ничек оештырылуы, шәкертләрнең дөньяви фәннәрне ничек үзләштерүе, татар теле дәресләрен укыту, балаларның җәйге яллары ничек узуы хакында сөйләде. Васил Шәйхрәзиев буш кул белән килмәгән, мәдрәсәгә байтак күләмдә яңа гына Казанда басылган Коръән тәсвирләрен дә бүләк итте. Бөтендөнья татар конгрессы рәисе белән үзара җылы сөйләшү соңрак чәй өстәле артында да дәвам итте.